Эфирде Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гүлназ Гизатуллина. Исәнсез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Шүпшәр тимер савытлар һәм тараканнар, шакшы күрше йортта яшәүчеләрнең тынычлыгын җуйган, катлаулы хәлдә калган әлмәтләргә нишләргә? Хәзер автомәктәп тәмамлаучылар имтиханнарны яңаша тапшыра, турдан-туры шәһәргә йөрергә чыгалар. Әлмәт юлларында юл транспорт хәлакәтләре саны артамы, кимиме? Қазаннан Әлмәткәм Ақбарыс ойыншыларының сәфәре лабораторияда башланып, спорт залында төгәлләнде. Хоккейшылар, студентлар тормышы белән танышты. Шүп сауытларынан жиылған шүпшәр, тимер һәм тараканнар бұларның барысында Пушкин урамындағы 41 А йортының 43-нче фатирында күрергә була. Күршеләр исә шакшылыктан орган. Шуңа да алар тараканнар белән актив көрәш алып бара. Бижәкләр үрчетүче фатир янәшәсендә Әлмәтләр ничек көн күрә? Алдагы материалда. Әлге ханым өчен тараканнар белән көрәш гадәти хәлгә әверелгән. Подъездда яшәүчеләр әйтүенчә, чакырылмаган кунаклар 43-нче фатирда пайда булган, һәм әкренләп 5 катны тулаен биләгән. Әмма йортта яшәүчеләрне тараканнар гына борчымый. Алар бу бәләнең сәбәбен 1-нче каттагы фатирда күрә. Проблемалы фатир хуҗасы металл тапшыра һәм эчемлекләрдән бушаган тимер банкалар җыям. Күршеләр белән килеп туган катлаулы хәлләрдән тыш аның идарәче компания белән дә мөнәсәбәтләре киеренке. Коммуналь хезмәтләр өчен милекченең бурычы да 400 мең сумнан артып киткән. Су белән тәэмин ителештән дә өзгәннәр. Фатирда ут та, газ да юк. Участковый фатир хуҗасы белән күп тапкырлар аралашкан, һәм мәсьәлә хәл ителмәгән. Юрист Анастасия Кузнецова хакимияткә, прокурорга мөрәҗәгать итәргә һәм полицияга гариза язарга киңәш итә. Авто мәктәпләрне тәмамлаучылар Әлмәт юлларында 12 юл транспорт хәлакәте ясаган, 2 кешенең гомере өзелгән, 17-се зыян күргән. Бу дәүләт автоинспекциясының җирле бүлегеннән алынган узган елгы саннар. 21 елның апрелендә машина йөртү таныклыгына имтихан тапшыру процедурасы гадиләштерелде. Булачак машина хуҗаларына хәзер тест тапшырырга һәм турдан-туры шәһәр буенча машинада йөрергә кирәк. Все, что происходит у нас в экзаменационном классе, транслируется на монитор. Имтихан тапшырушының якыннары реаль вакыт режимында күзәтә ала бу өстәмә функция гына. Иң мөһиме булачак машина йөртүчеләр тест тапшыру барышында һәр шәк контроль астында. Имтиханда шалтыратып та хәбәр язып та булмый. Биредә элемтәне сүндерүче җайланмалар тора. Теоретик өлеш елдан ел шул ук кала. Юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча 20 сорау һәм җавап бирү өчен берничә секунд вакыт бирелә. Әмма практик өлеш үзгәртә. 21 елның 1 апреленнән автомәктәп тәмамлаучылар машина йөртүне бер тапкыр һәм шәһәр буенча гына тапшыра. Әлмәт автоинспекторлары исә укучыларны куркыныч астына куймаска булган. Төркәү имтихан бүлеге мәйданчыгында машина йөртүчеләр башкарган барлык күнегүләрдән бары тик эстакада, параллель тукталыш һәм гаражга керүне генә калдырганнар. Инспекторларны аңларга була, соңгы 2 елда машина йөртүчеләр еш ялгышлыклар кылган. Узган ел стажсыз машина йөртүчеләр гаебе белән районда 12 юл транспорт хәлакәте теркәлгән, 2 кешенең гомере өзелгән, 17-се зыян күргән. 21 елда төзәтмәләр гамәлгә кергәннән соң 2 елдан азрак стажы булганнар 16 аварияда 4 кешенең үлеменә сәбәпче булган. Әлмәт теркәү имтихан бүлеге 16 автомәктәпне кабул итә. 8-е җирле һәм калганнары көньяк-көнчыгыш районнарыннан. Имтихан тапшыручыларның турдан-туры шәһәргә чыгуының яхшымы-юкмы булуын киләчәктә үлем һәм травматизм саннары күрсәтә. Леногорск шәһәре һәм районы уку йортларында республика программасы буенча мәктәп ашханәләре яңартыла. Капиталь ремонт шәһәрнең 4-нче һәм 8-нче мәктәпләрендә һәм Иске Куак белән Куакбаш мәктәпләрендә узан. Ашханәләр тулаем цикләндерелә һәм яңа җиһазлар урнаштырыла. 4-нче мәктәп ашханәсендәге үзгәрешләрне безнең иҗат төркеме дә бәяләп кайтты. Леногорск шәһәренең 4-нче мәктәбе 84-нче елда ачыла һәм ашханада бер генә тапкыр косметик ремонт үткәрелә. Бу җәйдә мәктәп ашханаларын модернизацияләү республика программасы ярдәмендә белем йортында зур үзгәрешләр көтелә. Бүгенгә эшчеләр зур күләмдә эшләр башкарган, диварлар тигезләнгән, түшәм һәм идән яңартылган, яңа заманча җиһазлар да урнаштырылган, канализация һәм су белән тәэмин итү системалары яңартылган, үзәкләштерелгән кайнар су үзелгән очракка су җылыткычта булдырылган җиһазлар да тулысынча яңа булачак. Ремонтны агымдагы атнада тәмамларга ниятлиләр. 4-нче мәктәп җитәкчелеге, пешекчеләр һәм укучылар яңартылган ашхананы бәяләр дип ышана.
Зей сусаклагы үчүн окшарлаклар менен бирге деңгиз кушлары бакланнар да үзеткен. Буякларда алар күптөндөн түпленген, үстөүнө сулуктагы балыкларны да жок ителер. Бакланнар койда тириклик ите, эмне үчүн аларны аучылар яратмый? Зей сулукларындагы балык чыкышларын биздин ижат түркүмүдө көрүп кайтты. И гнездятся, выводят потомство. Вот. Это сопли. Вон сидят они. Деңгиз яр буйларында тиреклик итүүчү баклан деген кушларны биздин сулукларда да көрүргө мүмкүн. Буякларны өз итип зей сусаклагычында алардын инде 10 жылга жакын жашоолары маалым. Ялты зей тиресиндеги агачта бакланнарны зур-зур түркүмдөр менен ушуратырга була. Сезонго 250 килограммдан 300 килограммга кадар балагашыйлар алар. Вот, бир баклан. Вот, жылына шутладыгыз, мына алар мында карадык примерно 1000 баш. Биз чыгарып жиберген балыкны алар тоже бир күтүүгө жыйып, аннары айландыралар балыкны, жыялар, кууп нитип бир күчүгө. Шунан аша бүтүрөлөр. Зей сусаклагычында Шуартал Столобик ок амур балыкларын уршетелер бир баклан бир кобуда 600 граммлы балыкны йоторго селетле. 6 метрга кадар суу түбүнө чумуп өзүнүн табышын электре ала. Шуңа да бу куштан балыкчылар зур зыян көрө. Элек бакланнарны жок этерге тырышкан булсалар, азыр аучыларынын ислери кетмеди Петр Чернов. Скоро сезон ачыла, сентябрда үрдекке. Ну кимдир атар инде аны кой берсе ашый. Кой берсе нете, как ради спортивного интереса аталар инде. Гәүдәсе буенча зур үрдек яки козны хатırlаткан баклан күшме куш санала. Хәзер исә балыкчылар сорауы буенча ил күләмендә бакланнарны ауларга рөхсәт бирә торган закон проектын карау бара. Бәлки шул рәвешле балыкларны саклап калып булыр дип белгечләр. Аделя Бырханова, Денис Сипатов, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Элмәткә Казанның Акбарс хоккейчылары килдем. Сәфәр кысаларында алар югары нефт мәктәбе кампусында булдым. Спортчылар өчен экскурсия үткәрделәр, студентларның яшәү һәм уку шартлары белән таныштырдылар. Это у нас битумное месторождение. Казанның Акбарс клубы хоккейчыларының экскурсиясы лабораториядан башланды. Биредә аларны нефть чыгару нишкәлекләре белән таныштырдылар. Спортчыларны Алмаз Минхаҗетдинов узатып йөрдем. Хоккейчылар сәфәр барышында күп яңалыклар белдем. Кампус лабораториясында аларга тарихи геология хакында да сөйләделәр. Соңра хоккейчылар тулай торакта булдым. Спорт комплекста тудырылган шартларны да югары бәяләделәр. Туп белән уйнап алганнан соң спортчылар тренажер залы һәм дәвалау физкультурасы залына юл алды. Ахырдан җанатарларына автографлар тараттылар. Җәйен Баулы шәһәре һәм районы мәчетләре каршында балалар мөселман лагерьлары оештырыла. Узган атнада Исергәп авылында да шундый лагерь эшли башлады. Биредә 14 көн дәвамында малайлар һәм кызлар традицион дини кыйммәтләр белән танышачак. Көндезге сменада барлыгы 20-дән артык бала ял итәчәк. Лагерьда беренче дәрес дуалар өйрәнүгә багышланган, биредә ял итүчеләр бер тавыштан яңа сүрәне ятлыйм. Соңра гарәп графикасы һәм пәйгамбәрләр тарихын өйрәнәчәкләр. Дәресләр 25 минут кына бара. Балаларга күбрәк тә араб алфавиты эше дип әйтсәм була инде. Һәм дә алар дугаларын да ятлыйлар. Тырышалар, язалар үзләренчә инде. Балаларның көне иртәнге 9-да башлана, көндезге 1-дә үләренә кайталар. Әлеге вакыт ичендә аларга авыл тарихы, әби бабайлар уйнаган борынгы уеннар турында да сөйләргә өлгерәләр. Мәчетләрбездә укытылган гыйлем аларга киләчәктә кирәк булачак, чөнки ни өчен дигәндә, безнең дини тәртипләрне, дини кагыйдәләрне, гореф-гадәтләрне уку, уку әсбәпләрен гарәп телендә уку өчен Коръан Кәримне үзенең хәрефе белән, үзенең хәрәкәтләре белән укырга өйрәнү өчен бу бик зур күркәм җирлек һәм аларга күңелләрендә кызыксыну уятырлык шундый күркәм вакыйга була. Күпчелек балалар лагерьда беренче тапкыр гына ял итми һәм үзләренә файдалы булуын әйтәләр. Яңа белемнәр алалар, аралашалар, гаджетларда яки телевизор каршында утырмыйлар. Безнең бу лагерьда икенче көн, безнең дүрт дәрес. Беренче дәрестә без дугаларны өйрәнәбез, икенче дәрестә Қарап қарифләрен үйрәнәбез, оқырға нишек дөрес шулай. Үшінші дәрес бізнің намазға бағышланған, нишек намазы дөрес оқырғаның дұғаларын үйрәнәбез. Дүртінші дәрес бізнің анда викториналар, ойындар ойыштыралар. Біз мұнда қарифләрге, дұғаларға үйрәнәбез. Мен мұнда бик күші
Мында біз общаемся с друзьями. Мында менің одноклассниклар да үйрейлер. Оқытудан тыш лагерьда балалар үшін ойын программасы да әзірленген. Жерлі мәдениет йорты қызметкерлері тарапынан викторина, бәйгелер, соф хауада ойындар ұйыстырыла. Сіз нәрселер мені әшәке мәдделер бөлініп шыға деп білесіз? Өзіңіздің ойларыңызды айтыңыз әлі. Неше қауап шығады? Әйе, ондай, оннан тағы нәрселер. Лагерьда ял итүчеләрне җирле кафеда төшке аш белән сыйлыйлар, көн ахырында аларга татлы бүләкләр таратыла. Әлмәт шәһәр паркы гармунчылар, токмак башкаручылар һәм биючеләрне кабул итте. Үзе шан артистлар 11-нче тапкыр ел саен үткәрелүче Уйна гармон, яңгыра токмак бәйгесендә очрашты. Фестиваль Әлмәт төбәгеннән һәм Татарстанның күрше районнарыннан 30-дан артык катнашучыны җыйды. Бірінші фестивальні районның қолық коллективлары парады ашты. Ой, ел сайын дестелеген артист хам томашашыны жиям. Бұйыл өзішен артистлар шахар паркы сахнасында шығыш осады. Борда ғоди қолық шан вокалистлар орнына тоқмақ башқарушылар, ойын құралларында ойнаушылар орнына гармончылар хам баянчылар жиылған. Гүлнәр Девяткина фестивальда катнашу өчен Елхавай авылыннан килгән, сәхнәдә инде чыгыш ясады, безнең иҗат төркеме өчен яңа җырлый. Гүлнәр 35 ел гармунда уйный, уен коралын үзләштергә әнисе илһамландырган, гармоннан тыш баян һәм аккордеонда да уйный. Катнашучыларның күпчелеге Әлмәттән, авыл мәдәният йортларына беркетелгән, коллективлар, башкаручылар, шәһәр һәм районның ветераннар оешмалары әгъзалары да бар. Сорман Ютазы районнары һәм Казан кунаклары да фестивальгә килгән. Шығышлар тәмамланған жюри жеңушілеріні белгілеуге кірістім. Нәтижеде ансамбльлер шығыш үшін алтынны қазандылар яулады. Ең жақсы дуэт деп ұрысу коллективі танылды. Бүйішлер арасында бірінші орынны тойсуғандылар алды. Сорман күрәшін ансамблі тоқмақларына ұста башқарушылар деп табылды. Тағы да көбірек яңалықлар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.